ишек шакый берәү миңа. Ачсам, картлыгым килгән. Кирт әле яныңа диеп, үтенә үзе миннән. Ачу чыкты, нигә әле ул миңа гына килгән, башкалар янына бар дип, куып чыгардым өйдән. Үпкәләми тагын үзе, тик китми, басып тора. Синең яныңа килдем дип, йылмайып, сүзне бора. Нигә мине куасың син? Мин синең янга килгән. Җитте инде, чамасын бел, олы булырга өйрән. Чамалап әйт сүзләреңне, кыш түгел, тотып булмас. Йөгереп йөрү җитәр сиңа, әкрен атлап җиргә бас. Яшь якларың үтте инде, һаман дөнья куасың. Үзең өчен кайчан гына син яшәмәк буласың. Балаларың үстердең бит, утырттың күпме агач, өйдә салып кирдең инде, ни җитми шулай булгач. Инде хәзер минем белән яши белергә өйрән, яшьлегең үтте дускаем, сизмисең ахры, күрәм. Уйга калдым. Чынлап ахры, сиздерми еллар үткән, картлык бусагадан атлый, ә мин оныткан икән. Онытканмын яшьлегемнең бер генә икәнлеген. Ә үземне никтер һаман яшь итеп мин сизәмен. Уйламыйм да картаюны, күз алдына китермим, элекке күк җиңел итеп мин һаман йөгереп йөрим. Оныкларың бар дисеңме? Кемдә юк ул шаяннар? Алар белән уйный торгач, онтыла шул дөньялар. Алар белән киресенчә яшәрә минем күңел. 18дә тоям әле үземне һаман бүген. Ә син оялмыйча килдең, картайдың дисең миңа. Әйдә, шәйләр эчик әле, сөйләшик барсын шунда. Башып, кашып торды да бу, атлады минем арттан. Шәй ясадым, табын җәйдем, киттек сөйләшеп шуннан. Күреп торасың, минем әле исәп юк картайырга. Әллә соң берәрсе белән алмашыкмы беразга? Синең бәлки кандидатлар бардыр, уйлап карасаң, кемдер иртә картайгандыр, бардыр дөньядан туйган. Әллә мине сыздырып куй, алып ат бу дәфтәрдән. Вакыт җиткәч, үзем сизгәч, эндәшермен янәдән. Анда инде карышмамын, тыңлармын синең сүзне. Ә әлегә иртә дустым, гафу ит инде мине. Ярар, диде, күреп торам, ашыкканмын ахрысы. Кире кайткач сорасалар, юк диярмен адресы. Яшә дустым, бик ошадың син минең күңелләргә. Яшә, шатлан, нык атлап йөр, үрнәк бул бүтәннәргә. Икәүләшеп шәйләр эчкәч, озаттым мин кунакны. Иртә әле, дуслар безгә, якынайтмый картлыкны. Килсен картлык, тик соңрак, 70-80-нәр тулгач, картайылды ахры диеп, үзең әйтерлек булгач. Шигырьне Гүзәл Яппарова укыды. Әгәр дә охшаса минем укуым, YouTube каналына язылыгыз. Бик рәхмәтле булырмын. Хәерле сәгатьләр теләп калам сезгә.